Qarali, bunda bir nota turgan deyilganlar böyle. Әйе, шул айналып куйган. Әйе, сен баягының кыялган инеме? Әйе, ябылды. Biz evlaması göreylik. Рухлы балаларды үстерүдә безнең республикала басылып сыккан балалар өчен гәзит журналдар рухлы балаларды тәрбияләүдә зур роль уйнай. Һәм безнең мәктәптә шулай ук Ен Шишмә гәзитенә актив укучылар языла һәм Аманат журналына ла быел күпләп язылдылар. Аманат журналына киләсәктә лә шулай сагыл, бай икмәткеле мәкаләләр басылып торган Аманат журналында. Һәм бүтәгез лә йетеп килгән Яңа ел байрамы белән котлайм. Аманатлы булыгыз, аманатка язылыгыз. Мин Зәйтүнә һәм Гүзәл Йолдыз кызы булам. Аманат хакында нимә дип әйтерсең? Аманат журналы бик кызыклы журнал. Уны укып бик күп фәһемле мәгълүмат алырга була. Аеруча ул минең тиктәрләрем өчен бик файдалы журнал. Мин Бикмәтова Гөлнур Азат кызы. Миңа Аманат журналы бик нык охшай. Мин уны кустыма бергә кызыкынып укыйбыз. Төрле мәгълүмат аяу булам. Бик кызыклы журнал. Аманатлы булыгыз, аманатка